Татарстанда волонтерлар фронт өчен носилка тегәләр. Алар «Золотые руки ангелы» фәрештәнең алтын куллары дигән бөтен Россия волонтерлар оешмасына кушылды. Тегү эшләре кечкенә генә цехта оештырылган. Хәзер аларга нинди ярдәм кирәк? Бу хакта киләсе репортажда. Хатын-кызлар нечкә бармаклары белән җитез генә фронт өчен оныклы носилка тегә. Алар теккән һәр носилка фронттагы яралыларны коткару мөмкинлеген арттыра. На сегодняшний день они самые востребованные. Бүгенге көндә бу бик тә кирәкле мәрхәмәтле хезмәт. Хатын-кызлар тынгысызлар, җиңел җайлы эшләр. Носилкалар тиешле бүлекчәләргә адрес буенча китерелә. Комплект кечкенә капчыкка җайлаштырылган. Бик авыр чакларда аларны хәтта бер кеше дә йөртәлә. Хәзер волонтерлар ярдәмгә һәм эшче кешеләргә мохтаҗ. Тукымалар һәм материаллар сатып алу өчен иганәчеләр кирәк. Хәрәкәткә кушылучыларга тиз арада җиштирү технологиясын үзләштерергә булышалар. Казанда носилкалар тегү өчен Татьяна Патина тегү цехын бушлай биргән. Безнең кебек кечкенә цех һәм эшче кеше 3-4 кеше белән булса да, без көнгә 30-га кадәр носилка тегә алабыз. Фронтка 14 мең носилка сатылган инде. Волонтерларга ничек ярдәм итәргә икәнлеген экранда күрсәтелгән номер буенча шалтыратып белергә була. Барысы да иганәчләр ярдәмендә тегелә. Фронтта җәрәхәт алган кешеләргә барысы да ярап куячак. Алтын куллы фәрештә фонды илнең 50 шәһәре вәкилләрен берләштерде. Фарис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.